Исәнмесез, хөрмәтле укучылар, сезне чираттагы физика дәресендә күрүемә мин бик шатмын. Без сезнең белән сөйләшәбез матдә төзелеше турында. Һәм узган дәрестә без сөйләшеп үттек, һәрбер матдә, һәрбер җисем тора дидек кичкенә кисәкчекләрдән. Ләкин һәрбер матдә кичкенә молекулалардан, кичкенә кисәкчекләрдән тора икән, нигә ул шушы кичкенә кисәкчекләргә таралып китми? Бу турыда әйдәгез сөйләшеп китик. Иң беренче чиратта, әлбәттә, молекулалар арасында үзара тартылу бар. Һәр молекула күрше молекуланы үзенә тарта һәм үзе дә аларга тартыла. Әлеге рәсемдә сез молекулалар арасындагы бәйләнешләрне күрә аласыз. Һәм мәсәлән без матдәләрне бүлгәндә, җепне өзгәндә, таякны сындырганда, нәкъ менә шушы молекулалар арасында булган тартылу көчләрен өзәбез, җиңәбез. Шул ук вакытта төрле матдәләрдә, төрле молекулалар арасында тартылу көчләре бер төрле түгел. Һәм шушы тартылу көчләре нинди булуга карап, әлеге матдәнең никадәр нык булуы да билгеләнә. Әгәр дә молекулалар бер-берсенә тартылалар икән, әйдәгез алар арасында ни өчен аралыклар бар икәнен ачыклыйк. Молекулалар үз үлчәмнәре белән чагыштырырлык ераклыкта булганда тартылу, тагы да якынайганда этелү сизелерлек була. Шуңа күрә без мәсәлән резина тупны яисә пружинаны кысабыз икән, аның эчендәге молекулалар бер-берсеннән этелә башлыйлар һәм шушы көч нәтиҗәсендә безнең җисем инде үзенең формасын кире кайтара. Кайбер каты җисемнәрнең сыеклыкта чылануын шулай ук молекулаларның бер-берсенә тартылуы белән аңлатырга мөмкин. Мәсәлән, су пыяланы, күн, агач һәм башка бик күп шундый матдәләрне чылата. Шул ук вакытта балавыз яки парафин кисәгән майлы өслекләрне чылатмый. Әгәр сыеклык каты җисемне чылатса, димәк сыеклыкның молекулалары бер-берсенә караганда шушы җисемнең молекулаларына катырак тартылалар. Чылатмау күзәтелгәндә инде киресенчә, сыеклык молекулаларның каты җисем молекулаларына түгел, бер-берсенә ныграк тартылуын белдерә. Табигатьтә матдәләр өч төрле халәттә очрый: сыеклык, газ сыман һәм каты җисемнәр. Каты җисемнәрнең үзләренең формалары һәм күләмнәре бар. Сыеклыклар үзләренең күләмнәрен саклыйлар, ләкин формаларын саклый алмыйлар. Газларның исә күләмнәре дә, формалары да булмый. Матдәләрнең үзлекләрен, аларның молекуляр төзелешен белгәндә генә аңлатып бирергә мөмкин. Бер үк матдә өч төрле халәттә булырга мөмкин. Мәсәлән, су ул сыеклык, моннан башка ул боз була ала, пар була ала. Бу бер үк матдәнең өч төрле халәте икән, димәк аның молекулалары бер-берсеннән аерылмый. Моннан исә шундый нәтиҗә ясарга мөмкин. Бер үк матдәнең төрле халәттә төрле үзлекләргә ия булуы аның молекулалары төрлечә урнашуга һәм төрлечә хәрәкәт итүгә бәйле. Ягъни ул сыеклык булганда бер төрле, каты җисем булганда бер төрле, газ сыман булганда инде икенче төрле булып чыга. Газ молекулалары бер-берсенә тартылмый диярлек. Барлык юнәлешләрдә дә хәрәкәт итәләр һәм савытны тулысынча тутыралар. Сыеклык молекулалары бер-берсенә якын урнашкан. Шуңа күрә алар арасындагы тартылу көчлерәк була. Сыеклык молекулалары бер-берсеннән зур ераклыкка китә алмыйлар һәм гадәти шартларда сыеклык үзенең күләмен саклый. Шулай да үз формасын сакламый һәм савыт формасын ала. Сыеклыкны кысу бик кыен. Каты җисемнәрдә молекулалар арасындагы тартылу сыеклыкларга караганда да көчлерәк. Шуңа күрә гадәти шартларда каты җисемнәр үзләренең формаларын һәм күләмнәрен саклыйлар. Хәзер матдә төзелешенә бәйле булган тагын бер күренешне, диффузия күренешен өйрәнеп китик. Мәсәлән, без өебезнең бер почмагына исле майны урнаштырсак, аның исе әкрен-әкрен бөтен бүлмәгә тарала. Ләкин нәрсә өчен бу ис шул ук мизгелдә түгел, берникадәр вакыт үтү белән тарала? Хикмәт шунда ки, исле матдәнең молекулаларына бүлмә буенча таралырга һава молекулалары комачау итә. Ягъни безнең һавада молекулалар даими рәвештә хәрәкәт итәләр, ләкин алар бер-берсенә бәрелгәч, даими рәвештә үзләренең хәрәкәт итү юнәлешен дә үзгәртеп торалар. Шуңа күрә молекулалар бүләнең бер кырыеннан икенче кырыена берникадәр вакыт үтү белән генә әкрен генә барып җитәләр. Һәм әлеге күренеш, ягъни бер матдә молекулаларының икенчесенең молекулалары арасына үзара үтеп кереп аралашу күренеше диффузия дип атала. Диффузия күренеше сыеклыкларда һәм газларда гына түгел, каты җисемнәрдә дә күзәтелә. Ләкин каты җисемнәрнең молекулалары бер-берсенә нык бәйләнгән булу сәбәпле, бу очракта инде диффузия шактый әкрен барачак. Мәсәлән, бик яхшы итеп шомартылган кургаш һәм алтын пластинкалары 4-5 ел эчендә бер-берсенә 1 мм-га гына үтеп кергәннәр. Температура күтәрелгәндә диффузия процессы тизләнә, чөнки температура күтәрелгәндә молекулаларның хәрәкәт тизлекләре арта. Диффузия күренеше табигатьтә зур роль уйный. Мәсәлән, диффузия булганга күрә җир өслеге тирәсендәге атмосфера һавасының составы бер иш саклана. Туфрактагы төрле тоз эритмәләренең диффузиясе үсемлекләрнең нормаль туенуына ярдәм итә.
Шулай итеп, хөрмәтле укучылар, без сезнең белән бүген сыйыклыклар, газлар һәм каты җисемнәр турында өйрәнеп үттек. Шулай карап уздык молекулалар арасында булган тартылу һәм этелү көчләрен, диффузия процессын, ә хәзер дәресебезнең практик өлешенә күчик.